Барыгызга да сәлам. Сезнең белән бүген Назгөл Имамова. Һәм без бүген Аяз Гыйләҗ исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театрында. Һәм бүген монда зур вакыйга 32нче сезон ачылышы. Ул яшь йөрәкләр премьерасы белән ачыла. Әйдәгез, сәхнә артын карап килик әле. Спектакльнең үзенчәлеге тере оркестр. Ә хәзер артистлар белән сөйләшеп килик һәм сорау бирик. Сезнең йөрәк ничә яшьтә? Спектакльнең төп ролен башкаручы Гөлинә апа Минхаҗева. Гөлинә апа, дулкынланасыңмы? Сәлам, Назгөл. Әйе, мандраж башланды, все. Сәл бирелен үзеңгә якын иттеңме? Якын иттем, чөнки минем инде күптән татар классик әсәрендә уйныйсы килә иде. Миңа ул беренче чиратта ук күңелгә ятты. Бик нык сөйдем, башкарырмын дип уйлыйм. Һәм без бүген ул сорауны бөтен кешегә дә бирәбез. Ә синең йөрәгең ничә яшьтә? 21. Ә менә сезнең йөрәгегез ничә яшьтә? Венер, ничә яшьтә минем йөрәк? 35. 35? Миңа 22. Ну, надо было поменьше сказать. Салих, ә менә синең йөрәгең ничә яшьтә? 18'de. 13. Ничәне бирәсең соң? Ой, минем йөрәкме? 18-дә. Минем йөрәк һәр вакыт 14-тә. 22. Минекеме? 70 яшьтә. Минем йөрәгем 18-дә дә түгел, минем йөрәгем бер 10 яшьләрдә. Чөнки мин һаман да әле хыялланып яшим. Миңа 7 яшь. Минекеме? Минеке көненә карап. Менә 17 белән 18ләр киләсендәрәк. Бер көнне 17дә кебек була, икенче көнне 18дә кебек була. Спектакльнең режиссеры, театрның сәнгать җитәкчесе Олег Кинҗагулов. Әйдәгез, үзе белән сөйләшик әле. Сезнең йөрәгегез ничә яшьтә? Минем йөрәгем бер яктан карасаң 60-та, икенче ягына карасаң 6-да. Ә театрның икенче катында Ләйсән Галимованың күргәзмәсе бара. Миңа ошый, лайк. Ә бу безнең милли фотозона. Сезгә килешәм. Ә монда безнең иммерсив булды. Ә хәзер спектакль башлана. Әйдәгез, карап китик. Шын милли бәйрәм булды бу. Сез дә театрга килеп, шул спектакльне карагыз. Сезнең белән Назгөл Имамова иде. Очрашуларга кадәр йөрәкләрегез бер кайчан да картаймасын.